Эфирден алқылар вақта студияда Алсу Нұриева исемсіз бүгінгі шарылышының төп темалары. Ішлер тулы қуетіне бара. Ознақайда юлларны түзіклендіру сезоны девам ете. Микрорайонларда шулай юлларның хәлләре бик начары. Бойында безнең Мәнәвез микрорайонында һәм инде Яңа Юл микрорайонында яңа асфальт салынды. Бірінші юбилей. Этномодерн фестивалінің масштаблы программасы старт ала. Бұл мен шаға дегені фестиваль түгіл. Мұнда бик шуқатлы ижад тұрмышы да, ижад энергиясы да қойны. Әдәби музыкаль кеше. Бүгілмеде қалам тибретуші язучылар һәм шағирәләр шығыш ясады. Бүгін енді біздің шәһәріміздің талантлы шағирәләре, жырчылары жиылышып, өзімізге кішкене генә бәйрәм ясарға булдык. Жей юллар түзіклендіру сезоны. Быйыл күршібіз Ознақайда юллар түзілішіне 600 миллион сумнан артық ақша бөліп берілген. Эшләр толық қуетіне бара. Бұл хақта Ознақайдағы махсус хәбәршібіз Эльмира Шәрифуллина шәһәр башқарма комитеті жетекшісі Эльвир Габдрахманов белән очрашып сөйләште. Иң зур юлларны мына Ленин урамында безнең асфальт салыначак, Ленин урамында, Гагарин урамларында, Хасаншина урамында һәм инде әйтергә кирәк шулай гына почта алында яңа тротуарлар белән асфальт салынды. Иртә таңнан караңгы төшкәнчегә кадәр тырыш хезмәт куючы юл төзүчеләрне һәркайда очратырга була. Башкарылган эшләр күп, эшләнәсе эшләр дә шактый дип белдерде Эльвир Габдрахманов. Микрорайоннарда шулай юлларның хәлләре бик начары. Бу инде безнең Мәнәвез микрорайонында һәм инде Яңа Юл микрорайонында яңа асфальт салынды. Тагын әйтергә кирәк инде безнең Актүбә бистәсендә һәм инде менә Ознакай шәһәренең объездной юлында бу инде 9-нчы мәктәптән алып Ритек заправкасына таба безнең инде Сабантуйга таба менә яңа асфальт салыначак. Анда инде ул безнең 2 елга каралган программа. Анда инде перекрестогы ясалыначак, светофор куела һәм инде урам утлары куелачак. Шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе сүзләренә караганда, быел 15 авылда юллар төшәү каралган. Авылларга шулай безнең быел 15ләп авылга менә 200-300 метр асфальт каралган. Менә анда да эшләр башланып маташа. Яңа төзекләндерелгән юллар, тротуарлар халык өчен уңайлы, иң мөһиме сыйфатлы булып, озак еллар хезмәт итсен ди җитәкчеләр. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Луч телекомпаниясында Татнефть компаниясының юбилей елы уңайынан Краски нефтяных горизонтов балалар рәсемнәре бәйгесендә җиңүчене бүләкләү тантанасы узды. Солнечный, Вишневый поляна һәм Березка җәйге лагерьларының яшь рәссамнарын берләштергән проект балаларның нефть индустриясын аңлауларының гаҗәеп тирәнлеген күрсәтте. В окружающем мире в учебнике было написано, что делается для экологии. Ну, это понятно, что это делает Татнефть. В принципе, вот вспомнила и нарисовала все. Да, у тебя там было несколько направлений компании, да, вот что особенно заинтересовало наших членов жюри. Молодец, мы очень-очень были восхищены этой талантливой работой. Желаем тебе... Татнефть компаниясы һәм аның табигать турында кайгыртуы белән үрелеп барган уникаль рәсем өчен бәйгедә Солнечный лагереннән Динә Галиева җиңүче дип танылды. Динә 25-нче мәктәптә укый, йөзү белән актив мавыга һәм инглиз телен өйрәнә. Поместила в свой рисунок несколько сюжетов. Охрана редких животных, охрана редких растений. Татнефть очищает водоемы от мусора, Татнефть сажает деревья, которые выдают нам кислород, и Татнефть сортирует мусор. Проектта катнашу өчен ул җәйге сәламәтләндерү инженерлык сменасына бару өчен сертификат белән бүләкләнде. Бу яшь рәссамга лагерь тормышына яңадан чумырга мөмкинлек бирә. Әле яңа гына ялдан кайткан кыз бала лагерьдән алган уңай тәэсирләре белән дә бүлеште. Мне особенно понравилось кино и дискотеки. Мы там занимались
много чем занимались. Мы гуляли на поле в младшей дружине и в старшей тоже. На площадке ходили. Наши выступления были классные. Контакте төркеменә язылучыларның да үзләренә ошаган рәсем өчен тавыш бирә мөмкинлеге бар иде. Аларның нәтиҗәләре буенча тамашачылар мәхәббәте призы номинациясендә шулай ук Солнечный лагерендә тәрбияләнүче Рамина Сахабетдинова танылды. Аның рәсеме аудиториябыз йөрәген яулады. Бу җомга Әлмәттә Каракүз этномодерн фестивале башланачак. Аның кысаларында 18 мәдәни фестиваль планлаштырылган. Бу зур проектны Татнефть компаниясе тормышка ашыра. Анимация өлкәсендә яшь талантларга ярдәм итүгә һәм үстерүгә юнәлдерелгән Каракүз халыкара анимация фестивале инде башланды да. Быел Россия, Казахстан, Италия һәм Сан-Маринодан экспертлар һәм катнашучыларны җыеп халыкара статусын алды. Халыкара статуска ирешү белән анимация фестивален оештыручыларның планнары да артты. Аның географиясын бөтен дөньяга киңәйтү. Анимация күңел ачуына түгел, үз-үзеңне тормышка ашыру өчен көчле корал дип ышандыралар. Мы понимаем, что сейчас направление креативных индустрий... Хәзер креатив индустрияләр юнәлеше үсеш ала, дәүләт ярдәме бирелә. Һәм без анимация өлкәсендә иҗади кешеләргә үзләрен табарга ярдәм итәргә омтылабыз. Ягъни безнең фестиваль яшьләр генә түгел, иҗатка омтылучы өлкәннәр дә анимация дөньясы белән танышу мөмкинлеге алырга тиеш. Но и взрослые люди, которые стремятся к творчеству, получили возможность познакомиться с миром анимации. Мастер-класслар, фәнни моназара, экспертлардан файдалы киңәшләр, премьералар, анимация фестивале программасы бай эчтәлекле булырга вәгъдә итә. Узган ел фестивальдә без барлык мөмкин булган техниканы да кылачлап, ясалма фәһемгә өстенлек бирсәк, бу ел курчак мультфильмнары булдырачакбыз. Минемчә, бу анимация мәктәпләре һәм Тулаем фестиваль өчен үсеш нокталарының берсе. Точек роста для школы анимации, для фестиваля в целом. Оештыручылар ассызыклаганча, анимациядә һәркем үзен таба ала, чөнки бу индустрия 20дән артык төрле һөнәр тәкъдим итә. Плюс анимации в том, что можно работать не только на площадке, но получив определенные знания, можно работать вообще с любой точки мира, где есть интернет. Каракүз анимацияны үстерү үзәге генә түгел, Татарстан мәдәнияте һәм традицияләре турында сөйләү өчен платформада булырга омтыла. Фестивальнең финалы 20 июльдә узачак. Катнашучыларны шәһәр паркында 3 көнлек интенсив нәтиҗәләрен күрсәтү һәм халыкара анимацион фильмнар бәйгесендә җиңүчеләрне бүләкләү тантанасы көтә. Ләйсән Галиева, Алия Муратова, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Молчи. Каракуз, дай свою руку. Бишенче Каракүз этномодерн фестиваленең рәсми ачылышы иртәгә көтелә. Бу масштаблы чара барышында калабызга Россия һәм башка илләрдән күп санлы катнашучылар һәм кунаклары өчен 18 кабатланмас фестиваль узачак. Быел Каракүзнең үз йөзе дә барлыкка килде. Ул халкыбызның мультимәдәни коды символын гәүдәләндергән Татарстанның атказанган артисты, бөтен Россия һәм халыкара бәйгеләр лауреаты Сәйдә Мөхәммәтҗанова. Каракуз, эй, скорей собирайся, Дус. 5 лет дружбы, крепкий союз. В танце звучит Альметов вкус. Каракуз. Фестиваль алтын чәч белән бергә Болгар ханлыгы Аксак Тимер һөҗүменнән саклаган Каракүз исемен йөртә. Риваять буенча, нәкъ менә Каракүз бала чакта музыка коралларында уйнап ярминкәләр оештырырга яраткан. Фестивальне оештыручылар шушы риваяткә нигезләнеп быел кунакларны җырлы биюле ярминкәгә чакыра. Бу идеяның тарихи ул шартлары да бар. 19 гасыр башында Әлмәт авылы үзендә узган ярминкәләре белән дә дан тоткан. Шуңа күрә этнофестиваль сәүдә рәтләре гөрләп торган төрле чыгышларга бай булган, милли ризыклар белән тукландырган программасына төрле уеннар һәм борынгы күңелләшү алымнары кертелгән тарихи фильм-спектакльгә эләгергә тиеш ди оештыручылар. Ачылышта республиканың атказанган артисты Сәйдә Мөхәммәтҗанова катнаша. Ул Каракүз фестиваленең тере гәүдәләнеше булачак. Әлеге фестивальнең фәлсәфәсе минем иҗат фәлсәфәсе белән бик туры килә. Чөнки фестиваль
Безнең гореф-гадәтләребезне, ата-бабаларыбыздан килгән мирасыбызны, милли кодыбызны заманча ниндидер сулыш белән, яңа сулышлар белән берләштерергә тырыша. Бу минемчә гади генә фестиваль түгел. Монда бик шулхәтле иҗат тормышы да, иҗат энергиясе да кайный. Рәсми ачылыштан соң 18 июль кичендә Санкт-Петербургтан Толока ансамбле, Татьяна Ефремова һәм Джаев төркеме, Бермәнчек дәүләт көрәшен фольклор ансамбле, Рекорд оркестр һәм Алена Уттай чыгышларын күрергә булачак. 19 июльдә 16 сәгать 30 минуттан башлап төнге 10-га чаклы программада Чувашиянең Ялар рок төркеме, Казахстанның Сарыарка халык музыкасы ансамбле, Башкортостаннан Хәзинә этнопроекты, Удмуртиядан Айкай дәүләт фольклор җыр һәм бию театры, Майкоптан Ашемес, Иркутскидан Шоно төркемнәре. Бу көннәрдә каршы алучыларның да эшләре тыгыз. Мисал өчен Кадим Әлбәт ансамбле коллективы фестивальдә күпләребезгә таныш җырларны борынгы музыка уен коралларында уйнап башкарачак. Мы поем старинные татарские песни в основном. Без нигездә онытылган борынгы татар җырларын җырлыйбыз, әмма быел тамашачылар да кушылырлык берничә халык җырын башкарырга булдык. Бу җырларны без дуслар, гаиләбез белән бергә җыелганда мәҗлесләрдә башкарабыз. Шактый популяр татар хитлары. Тамашачылар безне хуплар һәм безнең белән җырлар дип уйлыйм. Тик алар әлбәттә яңаша яңгыраячак. Что зритель нас поддержит и будет петь вместе с нами. Но они, конечно, прозвучат в новом прочтении. Гадәттә фестиваль көннәрендә этник музыка буенча семинарлар, музыка кораллары осталары белән очрашулар узачак. Каракүз фестивале программасы белән безнең социаль шелтәрләрдә дә танышып бара алачаксыз. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Үч атнаның ял көннәре өч энергияны, үткән, хәзерге һәм киләчәкне чагылдыра. Һәркем аеруча кәеф белән сугарылган һәм иҗади очрашулар белән тулы илһам чыганагы таба алачак ди Каракүзне оештыручылар. Бу ял көннәрендә этник фестивальдән кала тамашачыларны стильгә бәйле очрашуда көтә. Каракүз Fashion Week мода фестивале программасы турында тулырак киләсе минутларда сөйләрбез. Каракүз Fashion Week мода фестиваленә мәйданчык очраклыгына сайланмаган. Бирдә үзенчәлекле архитектура һәм ландшафт чишелешләре күп. Бу футуризм өлеше булган коллекцияләрне ассызыклаячак ди оештыручылар. Барлыгы Россия, Грузия һәм Үзбәкстаннан 8 модельер һәм дизайнер үз коллекцияләрен тәкъдим итәчәк. Алар арасында Каракүз бренды дизайнеры Олег Кугушев та бар. Бу фестиваль башка шәһәрләрдәге модельерларга популярлашырга һәм үзебезнең талантларны ачарга мөмкинлек бирә ди ул. Это мероприятие открыло, и для нас в том числе, я думаю, что и для жителей города, дизайнеров Альметьевска. Хотя мы друг друга раньше и не знали. Каракүз Fashion Week мода фестивале быел 3нче тапкыр узачак. Беренче елда ул 3 коллекция тәкъдим иткән ябык күрсәтү булса, узган елда уникаль тарихыңны саклап, заманча кала белү идеясын берләштергән 6 киемнәр коллекциясеннән тора һәм этник фестиваль мәйданчыгында үтә. Быел төп тематика заманча интерпретациядә этник мотивлар. Мода – это самый лучший демократичный способ вообще. Мәдәниятне, милли сыйфатларны җиткерүнең иң яхшы демократик ысулы. Без үткәнгә таямыйча хәрәкәт итсәк, бу дөрес булмаячак. Һәм монда без шушы иң яхшы демократик коралны кулланабыз да инде. Яшьләрне кием, образлар, стиль аша мода, мәдәният һәм сәнгать дөньясына җәлеп итәбез һәм тарихны искә төшерәбез. Через образы, через стиль молодежь может вовлекаться в очень интересный мир моды, культуры, искусства, как говорится, и даже историю изучать именно через моду. Быел тәкъдим ителгән дресс-код бар. Тамашачы фестивальнең бер өлешенә әйләнсен өчен оештыручылар кара, ак, көмеш төстәге киемнәр кияргә киңәш итә. Кичәне лазерлы шоу һәм bubblegum диджее чыгышы тәмамлаячак. Бөгелмәдә Ярослав Гашек исемендәге җәяүләр урамының матур җирендә татар мәдәният үзәгенең Монсар әдәби берләшмәсе Аш шигърият серләренә дип аталган әдәби-музыкаль кичә үткәрде. Анда җирле язучылар, шагыйрәләр чыгыш ясады. Тулырак Айгөл Шәрәфиева сөйләр. Горур калам, гүзәл бөгелмәм син, гомремнең бәллүр бишеге. 244 ел бу җиһанда
матур яңгырый синең исемең. Жей су буендагы җәяүлеләр урамы һәм шигърият бәйрәме. Аны бөгелмәлеләр өчен татар мәдәният үзәге хезмәткәрләре оештырган. Биредә Моңсар әдәби иҗат берләшмәсе әгъзалары шигырь яратучылар чыгыш ясый. Бүген матур кояшлы көн, матур традициягә әверелгән җәй көннәрендә, без матур июль айларында бигрәк тә инде шушында шигырь сөючеләр белән, җырмың сөючеләр белән җыелышырга яратабыз. Бүгенге чараның исеме "Ач шигърият серләреңне" дип атала. Бүген инде безнең шәһәребезнең талантлы шагыйрәләре, җырчылары җыелышып, үзебезгә кечкенә генә бәйрәм ясарга булдык. Шигырь һәм җыр дулкыннарына үрелеп барган бу кичәне Бөгелмә тамашачысы бик яратып, хушланып кабул итте. Программада Рәмзия Галимова, Салах Шарипов, Ирек Махьянов, Флюр Шарипова шигырьләре яңгырады. Шигърият дулкыннарын җырчылар да дәвам итте. Үз моңнары белән кичәне бизәде. Җырчыларыбызда бик сагындылар инде Сабантуйдан хәтле. Хәзер күп гомер үтте. Безнең бик актив сәнгать сөючеләребез бар. Аларны да чакырдык. Менә шушы безнең матур бөгелмәбезнең җәяүлеләр урамында бүген шундый матур очрашуга җыелдык. Рәхмәтле тамашачы һәр чыгышны яратып үз итеп кабул итте. Яшьләр матур җырларны видеога төшерде, кушылып җырлады. Бу шигырь бәйрәме, шигырь көне, шигърият. Бу хисле менә дөрес итеп әйтте, хисле бәйрәм ул. Чынлап торып та матур иттереп, ул бит әле үз бер күрешү, үзе бер гомер дигәндәй, менә шунда аралашып, матур итеп, әле шушы әйбернең ишеткәчтен, менә шу кичә була дип ишеткәчтен, үземнең апаларыма әйтәм, кызлар, сезнең арагызда бит үзегез яза торган кешеләр дә бар. Әйдәгез әле матур итеп җыегыз, әйтәм, килегез, сөйләп күрсәтегез димен. Менә шуның матур кичә. Су буеннан Айгөл Шәрәфиева, Ямьяхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать 5:07-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.